Русланның бүгенге көндә йөрәге ачыкмы, иреклеме? Әллә инде аның йөрәген яулаучылар бармы? Менә кызларыбыз бәлки кызыксынып утырадыр бит, Руслан. Юк, менә мин шундый кеше, шәхсән теге үз тормышымны чыгарып, менә мин шулай, тегеләй булай анда йөри торган кеше түгел. Мин бу сорауга җавап теге бирмичә калыйм әле менә шул. Димәк, әле сезгә кызыгып йөрүче кызларга без әле әйтеп тә әйтәлмибез, юк дип тә әйтәлмибезме, Руслан? Ә миңа шалтыратсалар, белдеңме? Ничек миңа мөмкинчелекләр бармы шалтыратып караса? Мин белмим димме? Үзеннән сорагыз инде. Ясалар ярыймы соң? Ясыннар. Бер күрүдән гашыйк булу хисләренә гомумән, бер күрүдән менә теге әйтәләр бит инде, любовь с первого взгляда дип русчаймы? Бер күрүдән үк сөюгә, мәхәббәт булуга ышанасызмы андый хисләргә тормышта? Бармы ул сезнең өчен? Булдымы ул сезнең тәҗрибәдә гомумән? Минем тормышта булды, но хәзер инде андай бер ышанмыйм мин. Юк. Ул мәхәббәт ул вакытлыча әйбер. Шуның өчен теге кеше белән кеше мөнәсәбәтендә минем бу уйлавым буенча иң зур әйбер ул хөрмәт. Мәхәббәт кенә түгел, ә хөрмәт булырга тиеш. Менә шул. Мин бер онытмыйм инде бөек җырчыбыз Салават абый. Әзәки ул үзенең бер концертында мәхәббәт ул бетергә дә мөмкин еллар дәврендә, ләкин хөрмәт хисе ул булырга тиеш дигәне. Шуңа күрә бик килешәм.